Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Тәҗрибә белән уртаклашып, кызыксындырган сорауларга җавап таптылар. Әлбәттә, республикабызның мөслимәләре җыелышы узды. Алар белән бик җайлы, бик рәхәт, һәм инде көтеп кенә торалар бит. Бездән менә ни эшлик дип, җәмгыятьтә алар бик кирәкле шәхесләр. Иң борынгы уку йортларының берсе, калабызның 5-нче гимназиясе юбилейга әзерләнә. Мәктәпнең үзгәрешләре күп булды. Шуңа карамастан безнең мәктәп бик алдынгы урыннар алып тора. Республика буенча да, Россия буенча да. Ачысын, төшесен үткән буын. Азнакайда өлкәннәрне хөрмәтләделәр. Матур итеп эшләргә тырышабыз, һәрбер бәйрәмнәрне күңел итеп үткәрәбез. Әле менә бүген дә безнең ветераннар оешмасы Актүбә картлар йортында булып, анда матур гына чара үткәреп кайттык. Әлмәт шәһәрендә республикабызның мөслимәләре җыелышы узды. Әлеге чарада Ярчаллы, Әлмәт, Бөгелмә, Лениногорск, Азнакайдан актив хатын-кызлар катнашты. Сүз Әнҗе Хәсән Шинага. Республикабызның мөслимәләре җыелышын Әлмәт шәһәренең үзәк мәчете имамы Фәннур хәзрәт Кәримов Коръән укып башлап җибәрде. Чараның төп кунагы Татарстан Республикасы мөселманнарының диния нәзарәтенең хатын-кызлар белән эшләү бүлеге җитәкчесе, Рәсәй мөслимәләре берлегенең рәисе Наилә Җиһаншина үзенең чыгышында хатын-кызның бүгенге җәмгыятьтә башкарган мөһим вазифасына тукталды. Мәчетләрдә халыкка белем биргән мөгаллимәләргә рәхмәт сүзләрен җиткерде. Әлмәт хатын-кызларына килгәндә республика күләмендә алар аерылып тора. Аерылып тора үзләренең тырышлыклары белән. Нишләптер биредә шундый максат куелган, хатын-кыз тик кенә өйдә утырырга тиеш түгел. Һәм шушы максатка алар бик теләп ирешәләр. Алар белән бик җайлы, бик рәхәт, һәм инде көтеп кенә торалар бит. Бездән менә ни эшлик дип, җәмгыятьтә алар бик кирәкле шәхесләр. Октябрь аенда республикабызның барлык мәчетләрендә якшәмбе укулары башлана. Әлеге очрашуда узган ел үткәрелгән укуларга нәтиҗәләр ясалып, мөслимәләр быелгы планнар белән уртаклаштылар. Һәрбер мәчеттә бик яхшы оештырылган, безнең онлайн укуларда алып барыла, Рамия ханым алып бара. Мәктәпләрдә, мәчетләрдә һәрберсендә дәресләр, безнең үзебездә дә дәресләр башланачак бу атнада шимбә көнне. Әлхәмдүлилләh, менә шунарга инде бер-беребезне күреп шатланырга без шулай җыелып торабыз инде. Хатын-кызлар җыелган җирдә матурлык һәм кием мәсьәләсе дә күтәрелде. Казаннан килгән дизайнер Миләүшә Юсупова үзенең кул эшләре белән таныштырды. Үзем мин бик яратам милли киемне. Безнең татарда хәзер Казанда яшьләр дә, олылар да милли киемгә бик кызыксына башладылар. Шул сәбәптән мин үз кулым белән менә мондый яшьләрчә матур докерлар чигәм. Бисер белән менә мондый изүләр чигә башладым. Әлеге очрашуда хатын-кызлар тәҗрибә белән уртаклашып, кызыксындырган сорауларына җавап таба алдылар. Әлеге чара турында сез тулырак 4 октябрь 19 сәгать 40 минутта чыгачак Ислам нуры тапшыруыннан карый аласыз. Әнҗе Хәсән Шина, Рамил Базыртдинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Иң борынгы уку йортларының берсе, Әлмәтнең 5-нче гимназиясе быел юбилейын каршыла. Мәктәпкә 70 ел. Аның тарихы һәм традицияләре бай. 70 ел эчендә ул зур үсеш юлы үткән. Укытучылар көне һәм гимназияның юбилее алдыннан безнең иҗат төркеме уку йорты коллективы белән очрашты. Алсу Әхмәтҗанова теманы дәвам итә. Яратып кабул итәбез, горурлык белән чыгарабыз. Әлмәтнең 5-нче гимназиясе коллективы 70 ел дәвамында шундый девиз астында эшли. Гимназияның еллар дәвамында өстәлеп килгән бай тарихы бар. Башта мәктәп 7 еллык булып эшләгән, аннары 9 еллык тиздән тулы гомуми белем бирү учреждениесе була. 2012 елда гимназия статусын ала. 70 ел эчендә мәгариф учреждениесен 3000 артык укучы тәмамлаган. Бүген 5-нче гимназия Әлмәт районының иң яхшы мәктәпләре рейтингында. Россиядә гимназияның гуманитар юнәлеше буенча югары уку йортларының
чараларына керү буенча 35-нче урында тора. Биредә төп телләрдән тыш инглиз теле дә, немец теле дә укытыла. Бүген гимназиядә 670 укучы белем ала. Алар чыгарылыш имтиханнарында һәм олимпиадаларда үрнәк нәтиҗәләр күрсәтәләр. Быелгы 30-11 сыйныф укучысының икесе бердәм дәүләт имтиханын 100 баллга язган, ә 5-се медалист булган. Я люблю свою гимназию за прекрасных учителей. Минем гимназиядә менә дигән укытучылар эшли, дусларым күп минем монда. Гомумән алганда атмосферасы өчен яратам мин мәктәпне. Педагог һөнәре бик авыр, чөнки син башкалар өчен җаваплы. Ә без үз чиратыбызда укытучыларның ышанычын акларга тиешбез. Профессия педагога очень тяжелая, потому что ты несешь ответственность за других людей, и эти люди в будущем будут приносить свои плоды. Бүген гимназиядә 40 укытучы белем бирә. Гимназия тулысынча педагоглар белән комплектланган. Әлеге мәктәптә берничә буын укытучылар эшләп чыккан. Бу мәктәптә 95 елдан бирле эшлим. Мәктәпнең үзгәрешләре күп булды. Шуңа карамастан безнең мәктәп бик алдынгы урыннар алып тора. Республика буенча да, Россия буенча да. Уку процессын уңышлы гамәлгә ашырудан тыш 5-нче гимназия Татнефть компаниясе оештырган грант бәйгесендә дә уңышлы катнаша. Коллектив 2 ел рәттән җиңеп бу акчага ашхана ремонтлаган һәм быел химия кабинетын төзекләндереп, җиһазландырып куйганнар. Булар барысы да Венера Бәхәветдинова җитәкчелегендә. Кадерле безнең коллегаларны, шушындый матур, якты көз көннәрендә безнең бәйрәмнәребез белән, безнең укытучылар көне белән сезгә ныклы сәламәтлек, үсешлек, иң әйбәт, иң зур теләкләр сезгә бездән. Алса Ахмаджанова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәнең татар мәдәният үзәгендә чын иҗат бәйрәме булып узды. Анда ачык ишекләр көне оештырып, бөгелмәлеләр һәм шәһәр кунаклары өчен иҗат остаханәләре, концерт һәм спектакльләр күрсәттеләр. Тулырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Башта разминка, аннары бию буенча мастер-класс. Татар мәдәният үзәгендә бөгелмәлеләр һәм шәһәр кунаклары өчен ачык ишекләр көне оештырылган. Биредә олысы да кичесе дә көннезен рәхәтләнеп буш вакытын уздыра. Өлкәннәр өчен Гали Әскәр Камалның беренче театрын күрсәтәләр. Бер театрында калдырмыйбыз, Аллага шөкер. Бик шатланабыз, что безнең үзебезнең үзәк шушы мәдәният үзәгендә татар театры эшләп килә. Менә халык йөри бит, тоже бик яраталар, бик яратып карыйлар. Исхар халык театры каршында Тулпар балалар театры да эшләп килә. Алар иртәнге якта балаларга койрыклар спектаклен күрсәткән. Балалар бакчаларыннан бик күп балалар килде дәррәү. Алар бик яратып карадылар. Менә шулай итеп безнең бөгелмәбезнең татар мәдәният үзәгендә халык театры безнең эшен бик матур итеп башлап җибәрде. Бөгелмәнең Исхар халык театры яңа сезонга яңа планнар кора. 2025 елда Бөек Ватан сугышының тәмамлануына 80 ел тулачак. Бу тема беренче урында. Айгөл Шәрәфиева, Ям Яхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 1 октябрь халыкара өлкәннәр көне. Бу уңайдан азнакайда өлкәннәрне котлаулар, бүләкләүләр, искә алулар булып узды. Район һәм мәдәният йортында үткәрелгән тантаналы чара хакында тулырак Илмира Шәрифуллина сюжетында. Алар күп авырлыклар күргән, дөньяның ачысын, төшесен татыган буын, ихтирам һәм хөрмәткә лаек кешеләр. Катнашучыларны бәйрәм белән муниципаль район башлыгы Марсель Шәйдуллин тәбрикләде. Сезне шушы матур бәйрәм белән сәламәтлек, уңышлар, озын гомер, балаларыбыз, оныкларыбыз безне һәр вакыт шатландырып торсыннар. Алар инде безнең өчен иң якын кешеләребез, шул балалар дип, оныклар дип барыбыз да яшибез. Бүген районда 16 меңнән артык ветеран исәпләнә. Аларның күбесе һаман да сафта, актив тормыш алып баралар. Безнең ветераннар оешмасы үзенең эшчәнлеген менә ветераннар советлары белән берлектә оештыра. Матур итеп эшләргә тырышабыз, һәрбер бәйрәмнәрне күңел итеп үткәрәбез. Әле менә бүген дә безнең ветераннар оешмасы Актүбә картлар йортында булып, анда матур гына чара үткәреп кайттык. Аларны котлап кайттык бәйрәм белән, бүләкләр биреп кайттык. Бүгенге бәйрәм чараларыннан чыгып, минем чын күңелемнән үзебезнең ветераннарыбызны бәйрәм белән котлыйсым килә. Бүгенге бәйрәм безнең өчен бик тә кадерле, чөнки ул халыкара өлкәннәр көне. Өлкәннәребез үзен бүгенге көндә без
үзебезнең коллегаларыбыз арасында. Менә әле бүген хәзер шушы матур сарайда үзебезне яшьләр итеп хис итәбез. Безгә шундый әһәмият бирелгән, зур концерт оештырганнар. Ничек инде яшисең килмәсен, ничек инде яшь үзеңне итеп хис итмисең. Чыннан да Аллаһка шөкер, бергәләшеп, бөтенебез дус булып, халкыбыз белән, районыбызның җитәкчеләре белән, больницабызның җитәкчеләре белән бергә дус булып яшибез. Бәйрәм район үзешчәннәре һәм балалар иҗат төркемнәренең күңелле чыгышлары белән үрелеп барды. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүген Әлмәт районында 45 меңнән артык өлкән яшьтәге кеше яши. Игелек һәм хөрмәт көне уңаеннан 10-сына кадәр калабызда өлкәннәр декадасына багышланган чаралар планлаштырылган. Иртәгә 3 октябрьдә Нефтче мәдәният сараенда Алтын көз дип исемләнгән арт кунакханә иҗади проект узачак. 8 көнне Мур Каты остаханәсе планлаштырылган. 1 октябрьдан 10-сына кадәр 50 сум түләп, автор курчаклары күргәзмәсе белән танышырга мөмкин. Белешмәләр өчен телефон 885 53 38 65 86. Шулай ук иртәгә 3 октябрьдә Әлмәтнең Үзәк мәчете буенча танышу экскурсиясе узачак. Белешмәләр өчен телефон 885 53 22 04 22. Әлмәт нефтчеләрдән тыш тырыш халкы белән дан тота. Горурланыр кешеләребез арасында Олимпия уеннары дисциплиналарында югары нәтиҗәләргә ирешүче спортчылар да. Россия чемпионнары, Европа призерларын тәрбияләүче тренерлар нефть башкаласыннан тыш спорт башкаласы исеме өчен дә көрәшергә кирәк дип саный. Ирекле көрәш белән шөгыльләнүче Екатерина Кошкина спорт көрәше буенча Россия беренчелегендә 62 килограмм үлчәү категориясендә алтын яулады. Екатерина бездә гыйнвар аеннан бирле шөгыльләнә. Каждый день готовились. Без көн сайын шөгыльләндек. Техник, шулай психологик яктан әзер идем. Россия беренчелегендә беренче периодта 10-0 чиста җиңдем. Әзерлек тә, тренерлар да яхшы. Психологически я была готова. И на России я всех в первом периоде 10-0 чисто технически выиграла. У меня просто подготовка хорошая была и тренера хорошие. Быел Арина Алексеева 3 әһәмиятле медаль яулады. 18 яшькә кадәр Россия беренчелеге бронзасы, аның артыннан 21 яшькә кадәр көмеш медаль иясе булды. Һәм 21 яшькә кадәр илебезнең җыелма командасына эләкте. Җәй көне 18 яшькә кадәр иң көчлеләр спартакиадасында мактаулы 3нче урынны алды. А сейчас я приехала с Беларуси. Беларусь Республикасы башкаласында Медвежонок халыкара турниры узды. Анда призер булдым. Алтын аласы килгән иде, барып чыкмады. Алга таба эшли һәм югары бүләкләргә омтылачакбыз. Но, к сожалению, пока серебро. Будем работать дальше и завоевывать высшие награды. Әлмәтнең ирекле көрәш бүлеге тренерлары спортчыларның уңышларын үз эшчәнлекләренең күренерлек нәтиҗәсе дип саный һәм тырыш укучылары белән горурлана. Очень радует, когда спортчыларыбызның шундый нәтиҗәдә медальләр яулавы сөендерә. Алар белән эшләү шатландыра. Алар безне, тренерларны, Олимпия резервы спорт мәктәбе җитәкчеләрен алга таба ашкынып эшләргә мөмкинлек бирә торган эмоциональ көчләрне бүләк итә. Тренеров, руководителей спортивной школы Олимпийского резерва и дают тот порыв эмоциональных сил, который позволяет дальше нам работать. Россия җыелма командасы Катя Кошкинаны сайлар һәм Албаниядә узачак дөнья чемпионатында илебез данын безнең көрәшче кыз яклар дип ышанасы килә. Линия Хәсәншина, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Кичә юбилейный спорт сараенда калабызның нефтяник хоккей командасы үз бызындагы уеннар сериясен җиңү белән тәмамлады. Төмәннең Рубины белән очрашу өлкәннәр көненә туры килү сәбәпле уенга Әлмәт хоккей клубы ветераннары чакырылган иде. Уен 1068 тамашачыны җыйды. Бу үз бузындагы уеннар сериясендә әлмәтлеләр беренче тапкыр уенны кунаклар капкасына алка кертүдән башлады. Он 14 һәм 15 минутларда Рубин уенчылары тигезлек урнаштыра. Аннары алга чыга. Нефтяник тиз арада җавап кайтара. Ислам Хәсәнов 2-2 исәбен урнаштыра.
Уйынның икенче 20 минуты Максим Быков алкасыннан башлана. 1 минутта узмый Денис Цуканов төмәнлеләр капкасына алка кертә һәм таблода 4-2. Кунаклар капкасына тәҗрибәле Егор Назаров урынына яшь Денис Габдрахманов баса. Тәнәфескә киткәнче төмәнлеләргә бәхет елмая. Ә 3-нче периодта колабызның Нефтяник хоккей командасы уенчылары 2 алкага аерма кайтара. Артур Бровкин алкасы матчка нокта куя. Нефтяникның киләсе уены 5 октябрьдә Воронежда Буранга каршы узачак. Лина Хәсәншина, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сетинская сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.